أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأصلي وأسلم على حاتم المرسلين وسيدنا وحبيبنا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Әмма бәд, хөрмәтле газиз мөмин мөселман дин кардәшләр, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Әлхәмдүлилләh, Аллаһ субханаһу ва тааляның улуг, шиксез рәхмәт, рәхим шәфкате белән шуша җомга көннәрендә мөбарәк, күркәм булган иң хәерле көннәрдә, җомга көннәрендә өстебездә булган улуг бер җомга намазын үтәү нияте белән җыелдык. Аллаһ субханаһу ва тааля кабуллардан әйләсен иншааллаһ тааля үз рәхмәте белән. Инде мин шаһидлек бирәм шуңа, шуша дөньяларны, галәмнәрне юктан бар кылып без күргән һәм күрмәгән, җир йөзендә булган, җирдән тыш булган барлык мәхлукларны юктан бар кылып тәрбия кылучы Аллаһ субханаһу ва тааля. Мин шаһидлек кылам шуңа Габдулла улы Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям, ул Аллаһ субханаһу ва тааляның кулы, нәби, расул илчесе икәненә. Һәм мин шаһидлек бирәм шуңа шуша дөньяга кешеләргә җибәрелгән Коръәннең дә, Тәүратның да, Забурның да, Инҗилнең дә һәм башка шуша хәерле башка пәйгамбәрләргә бирелгән туры юлны күрсәтүче, хак юлны өйрәтүче китапларның Аллаһ субханаһу ва тааля тарафыннан җибәрелгән икәннәренә шаһидлек бирәм. Һәм сезгә дә шуша чын инану белән шуңа инануга, шаһидлек китерүгә чакырып калам. Хөрмәтле газиз дин кардәшләрем, иншааллаһ тааля Аллаһның рәхмәте белән берничә сүз ризык турында сөйләшеп алырбыз, Аллаһ теләсә. Инде менә рус телендә без әйтеп киттек берничә мәгълүмат. Без әйттек шуша дөньяда менә карасак җир йөзендә күпме бөҗәк, күпме кичкенә зур вак хайваннар, суда яшәүче, су өстендә, астында, бөтен дөньялыкта шуша яшәгән җан ияләре, ягъни кичкенә генә кырмыскадан, ягъни инде атомнан алып, зур әдәм баласы һәм океаннарда йөзеп йөри торган 150 тонна кит, көненә, тәүлегенә 3-4 тонна ризык ашый торган шуша китнең дагын, һәм 7 миллиард, 8 миллиард халык кешенең дәген инде ничәсе яшәгән, хәзер яши, ничәсе яшәде әле, иншалла тагын ничә кешенең киләсе бар. Менә шушы бөтен дөньялыкта, менә шушы зур йортта яшәгән һәрбер җан иясенең ризыгын кайгыртучы һәм аның ризык белән бүләкләүче ул Аллаһ субханаһу ва тааля. Аллаһ тааля ул шундый зат, ул безне бу дөньяга китерә, акыл биреп, күз ишетү биреп, тән биреп, һәм безгә шушы дөньяда хәмәл кылыр өчен, кәсеп кылыр өчен безгә тән биргән, аяк-куллар биргән, һәм кәсеп кылыр өчен безгә юлны биргән, хезмәт биргән. Һәм ул Аллаһ субханаһу ва тааля шундый зат, ул үлене терелтә, терене үтерә, ул күтәрә һәм төшерә, сәламәтлек бирә, авырту бирә, шул авыртуга шифаны бирә, туры юлга кертә, шушы юлдан чыгара. Ул Аллаһ җәмәгать бөтен әйбергә кадерле. Аның башы юк һәм аның ахыры юк. Ул Аллаһ субханаһу ва тааля бөтен әйбернең башлангычы. Һәм менә шушы зат безне дөньяда ризык белән тәэмин итә. Менә иртә белән торып, җылы ятакларыбыздан, гәрчә иртәнге намазга кай вакытта тормасак да, фәҗрне әгәр дә без йоклап калдырсак да, әмма дә ләкин эшкә, бизнеска, базарга бармыйча калырга ярамый. Безне җылы караватларыбыздан, матур җылы иләребездән бала хатыннарыбызны калдырып, эшкә чыгып китәргә не по своему даже желанию, хәтта мәҗбүр итә ризык. Безне ризык хәрәкәткә китерә. Әмма дә ләкин җәмәгать, Әдәм баласының Аллаһ тааля менә бу дөньяга туган вакытта ук аның ризыгын бикләп куйган. Менә синең сандыкта ризыгың бар, күзеңә китерегез. Синең менә әйтик туганнан алып әниеңнең күкрәк сөтен, начиная с грудного молока, до последнего мгновения твоей жизни әниеңнең күкрәк сөтеннән алып шушы дөньяда дип соңгы сулашыңны сулаганчыга кадәр сулыйсы хаваң, ашыйсы, эчәсе ризыгың билгеле һәм алар торалар шушы сандыкта бүлгән. Һәм синең шушы ризыгыңа ике юл алып бара дидек. Берсе хәләл юл, берсе харам юл.
Жәмәғәт харам юл тоже бар. Это дорога тоже есть, потому что в суре Ниса Аллах Субхану ва Тааля об этом говорит. Харамның күплелегенә гаҗәпләнмәгез ди. Халал белән харам бер кашанда тигез булмаслар ди Аллах Субхану ва Тааля Ниса сүрәсендә. Шуңа күрә синең ризыгыңа бизнесменмы син, обычный эшчеме син, плотникмы син, мастермы син, шофермы, таксистмы, директормы, министрмы, неважно. Ризык уже определен, ул билгеле, ул артмый да, кимеми дә. Харам юлдан барсаң да, халал юлдан барсаң да, сандыктагы мин условно әйтәм. Ризыгың билгеле. Һәм шушы ике юлда сине бер үк ризыкка алып килә. Әмма дә ләкин халал юл белән барган вакытта ул ризыгыңның җәмәгать бәрәкәтен күрәсең син аны. Син халал белән эшләп тапкан 15, 20, 25, 30 булсын, 1000 акчадан миллион йөзләгән 1000 акчага караганда бәхетлерәк, валлаһи газим, моны мин әйтмим, моны мөдәррис хәзрәт әйтми, җәмәгать, моны динебез әйтә, моны Коръән әйтә, моны сөннәтебез әйтә. Син бәхетлерәк һәм тынычрак яшәячәксең. Шуңа күрә, знай, если перед тобой, әгәр дә синең каршыңда халал юл бар һәм харам юл бар, халал юл авыррак, озакрак һәм күбрәк тырышырга кирәк. Чөнки процент ярамый, дуңгыз ите ярамый, риба ярамый, взятка ярамый, халал юл авыр, озакрак, но аның Аллаһ вәгъдә иткән бәрәкәте бар. Харам юл тизрәк, ләкин күбрәк түгел. Ләкин ул тыелган юл. Шуңа күрә җәмәгать ризыкны Аллаһ Субхану ва Тааля билгеләгән, һәм ул бел шуны, артмый да, кимеми дә ул ризык. Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям әйтә, туганнар белән арасын эзмәгән кешенең Аллаһ Тааля ризыгын киң кылыр, гомерен узынайтыр һәм ризыгын киң кылыр дип күбәйтер ди. Менә җәмәгать кай берәүләр әйтәләр, ризык күбәя дип юк. Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллямның бу хадисен мухаддислар, ягъни шушы шәрих кылучылар хадисен әйтәләр мухаддислар, то есть синең эшләгән ризыгыңның бәрәкәте була. Акчаның әз генә булса да, синең күңелеңдә вот здесь будет спокойствие, гаиләңдә бәрәкәт. Артмый, туганнар белән араны эзмәү һәм берничә хадис гомернең һәм ризыгың бәрәкәтле була, будет баракатная жизнь. И ризык пропитание. Шуңа күрә без әйттек, Аллаһ Субхану ва Тааляның менә шушы ризык халал юл белән кергән. Ул не только синең матди положениеңне, не только твой материальный, нет, еще и духовный укрепляет. Вот это очень важно. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләдән башка беркем ризык белән синең эшкә баруың, 8 сәгать эшләп кайтуың, 12 сәгать, бер тәүлек буе, суткалар буе эшләвең синең ризыгыңның килүенә сәбәпче түгел. Инналлаһа ярзуқна ма яшат бигайри хисаб. Аллаһ Тәгалә үзенең бәндәсен хисапсыз ризыкландырыр. Карагыз, Мәрьям анабызның карагыз җәмәгать булган кыйссасын. Закария алейхиссалам мәчеттә аңа бер урын ясап куеп, шунда Мәрьямне бикләп куя. Гайса алейхиссаламның анасын. Закария алейхиссалам керә, Мәрьям анабызда өстәлдә ризык, җәннәт ризыклары. Раз, два, бер керә, ике керә ризык. Закария алейхиссалам сорый, каян ди якуды, чөнки ачкыч анда монда беркем чыкмый һәм беркем кирми анда. Һәм шунда Мәрьям әйтә, инналлаһа ярзуқна ма яшат бигайри хисаб, теләгән бәндәсен Аллаһ хисапсыз ризыкландырыр ди. Кашан без әйтәбез, вот я делаю причину, мин эшкә барам, менә мин бизнес ясадым, мин кирпич салам, мин плотник һәм башка, менә мин табам. Юк, җәмәгать. Синең ризыгыңның эшләп тапкан сәбәбе синең кылган эшең түгел. То есть причина не в этом. Сәбәп Аллаһ Тәгалә тарафыннан сиңа билгеләнгән ризык ул. Шуңа күрә син аны эшләп таптың. Шуңа күрә син аны эшләп таптың. Менә бу кулларны, менә бу күзләрне, менә бу аякны, менә бу тәнне, акылны бирде син. Например, әгәр дә син, например, когда ты открываешь бизнес, әйтик инде, эшмәкәрлек белән шөгыльләндең, аласың арендага определенные квадратные метры.
Алдың bir бина, даже машину, любой. Син шуның өчен түлисең, менә шуның белән кулланган өчен. Аллаһ Тәгалә менә бу материалны, это материал. Аллаһ Тәгалә менә шушы материалны сиңа, шушы тормыш юлын, ул биргән ризыкны барып алыр өчен бирде. Һәм син менә шушы тән белән, акыл, күз, колак, куллар белән Аллаһ Тәгалә сәбәп, то есть причина сәбәп, Аллаһ Тәгаләнең биргән тәкъдире синең өчен түгел. Син хәләт кенә кыласың. Синең өчен ул хәләт, ризык эшләү хәләтенә кирдең, сәбәбе ризыгыңның ул Аллаһ Тәгалә бирү. Менә шушы төп сәбәп булып тора җәмәгать. Шуңа күрә бөтен хайваннар, кешеләр ризык Аллаһтан гына. Һәм син күбрәк акча эшлим дип харам юлга керәсең икән, син алдакчы, син ялганчы. Син эшләмисең күбрәк ризык. Син шул ук тәкъдир ризыкны аласың, артмый да һәм кимеми дә. Менә һәм җәмәгать ризык безне гөнаһка этәрә торган бер стимулда булып тора, кай вакытта кызганычка каршы. Из-за богатства мы делаем греховные деяния. Без кай вакытта байлык аркасында гунах әмәл кылабыз. Нәрсә өчен? Менә белегез, тот, кто крадет, урлый, ялганлый, обходные пути. Бу кеше менә бу ялганны эшләүдән буларак выражает недовольство. Бу канәгатьсезлек белдерә, эр-Раззак. Аллаһ Субханаһу ва Тааляның 99 исем сыйфаты арасында эр-Раззак, ризыкландыручы дигән. Һәм әгәр дә син шушы эшләгән акчаң белән, ризыгың белән канәгать булсаң, Аллах Азза ва Джалля это он обещает не я. Если ты доволен этим, то мин синең йөрәгеңә тынычлык бирәм. Не обманывай себя, үзеңне алдама, мин харам юл белән күбрәк эшлим дип. Ложь. Ялган бу. Эшләмисең. Син бары тик гынах кына кыласың. Ты всего лишь грешишь и не более того. Удел от Аллаха, ризык Аллаһтан. Һәм җәмәгать, Аллаһ Субханаһу ва Тааля Вакыйга сүрәсендә әйтә: Инна Аллаха ярзукна ман яша бигайр, то есть ялгыш. Ва таҗалуна ризқакум аннакум тукадибун. Һәм сезнең дингә кирмичә намазны, уразаны калдыруларыгызның хакыйкатьне ялган дип әйтүегезнең бер сәбәбе эшләгән малларыгыз, ризыкларыгыз ди. Һәм тагын бер мөһим аят ни өчен Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: динне, намазны, уразаны кирәк түгел, ялган дөрес түгел дип әйтәсез. Бер сәбәп, потому что вы зарабатываете нечестным путем, эшләгән малларыгыз дөрес яктан түгел ди. Менә шуннан мәхрүм калмас өчен сез әйтәсез дөрес түгел динне. Хотя знаете в глубине души, что это правильно. Но из-за богатства вы отвергаете религию, истинный путь. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: беләсез күпләрегез кыямәт көнендә мал һәм бала. Две причины: дитя и богатство. Безгә булышмый калбун сәлим. Шуңа күрә җәмәгать ризык эшләгән вакытта харам юлга кирергә ярамый. Ялганнарга ярамый, чөнки син эр-Раззак дигән исем сыйфатка күфрлек китердең. Син эр-Раззак дигән Аллаһның исеме белән риза булмадың. Ты недоволен именем Аллаха эр-Раззак, ты недоволен им. Син күфрлек китердең менә бу исемгә. Шуңа күрә харам юл, җәмәгать, ризык ул Аллаһтан артмый да һәм кимеми дә. Һәм Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадис шәрифендә җәмәгать безгә әйтә, мин инде моны рус телендә китергән идем. О ибн Адам, то есть монда гел менә шулай дип килә: эй Адам баласы ди, Аллаһ Субханаһу ва Тааля обращается нам, всем людям. Эй Адам баласы ди, дөньяда яшәгән дәүләт җитәкчеләреме, башкалармы, берсеннән дә курыкма ди. Яхшы мәгънәдә.
Яхшы мәгънәдә. Берсеннән дә курыкма. Миндә көч кудрәт булганда ди. Берсеннән дә курыкма. Минем көч кудрәтем бер кашан да бетми ди. Эй адам баласы ди, ризык җитмәүдән курыкма, тиз аборт ди. Безнең әле берничә ел электер, менә минем үзем әним, әти-әниләрем 18 квадрат метрда 7 бала үскәннәр. Менә мин хәзер барам исем кушуга балаларга, монда киләләр. Бер бала, 2 бала, зур йорт, капка төбендә машина, все есть. Бүген бай, без бай бүген. Müslümanlar bala çürerler. Onlar hatta это убийство, это где-то убийство. Это убийство, ты убийца. Син jinayetçi, öldürüşçüsün. Нәрседән куркалар? Ризык, үстерәсе бар, акча, это не тебе. Бу баланың уже Аллаһтан ризыгы бирелгән. Еще вопрос, кто кого кормит? Менә шушы ризыкның, шушы баланың ризыгын Аллаһ Тәгалә синең аша аңа бирә. Аның ризыгы сиңа керә. Сиңа керә. Бу бала сине туйдыра, син аны түгел. Он тебя не требует. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, курыкма ризык җитмәүдән ди. Ризык миннән. Һәм минем хәзинәләрем тулы, бер кайчан да, мы говорим кризис у кого? У Аллаха нет кризиса, у Аллаһта кризис юк анда. Кризис әдәм балаларында гына искусственно созданный. Аллаһ Тәгаләдә кризис юк. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, минем хәзинәләрем, байлыкларым, аның игешиге юк. Мин сине ризыкландырам ди Аллаһ әйтә. Син харам дисең. Һәм әйтә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә дәвам итеп, эй адам баласы ди. Мин сине гыйбадәт өчен яраттым, гомереңне уен көлке белән үткәрмә. Эй адам баласы ди. Әгәр дә син мин биргән ризык белән риза булсаң, мин синең йөрәгеңне тынычлык белән, спокойствие души и сердца. Я одарю тебя этим. Мин сине ди җан һәм тән сәламәтлеге белән, йөрәк сәламәтлеге белән, тынычлыгы белән нигъмәтләндерәм. Әгәр дә эй адам баласы, син әгәр дә риза булмасаң, менә син бүген заработал 3000 рублей. Альхамдулилля диген. И не говори, что я мог бы больше. Не мог. Әгәр дә если мог бы заработал, значит нет. Сиңа бу язылмаган. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр дә риза булмасаң ди, минем ризык белән, мин сиңа натравлю на тебя дөнья, мин сиңа дөньяны җибәрәм. Һәм син мәшәкатьтән арына алмаячаксың. Эй адам баласы ди. Мин күкләрне һәм җирләрне яраттым. Әллә миңа сине бер кисәк ипи белән тукландырып авыр дип уйлыйсыңмы ди? Ты думаешь, для меня это тяжело? Наделить тебя куском хлеба? Нет. Күкләрне җирләрне яраттым. Ул да миңа авыр булмады ди Аллаһ Тәгалә. Һәм әйтә, эй адам баласы ди. Миннән иртәгесе көнне ризыкны сорама. Не проси меня ризыка с завтрашнего дня. Мин бит синнән иртәге көннең намазын сорамыйм. Бүген 5 вакыт икән, 5 вакыт. Иртәгенең фәҗрен сорамыйм ди Аллаһ Тәгалә. Һәм иртәгесе көннең ризыгын миннән сорама. Эй адам баласы, мин сине яратам ди Аллаһ говорит, я люблю тебя. Менә монда утыручыларны, әнә монда машинадан үтеп китүчеләрне яратам битенегезне, он не говорит о мусульмане, о сын Адам, я люблю тебя ди. Адам баласы, мин сине яратам. Сиңа булган хакым белән, һәм син дә мине яратты. Һәм җәмәгать соңгы кутси хадис шәриф Расулullah sallallahu aleyhi ve sellem Abu Hurayra radıyallahu anh'dan kitirilә бу хадис шәриф. Эй адам баласы, үзеңне миңа гыйбадәт кылуга багышла, һәм мин синең йөрәгеңне тынычлык белән тулыландырам. Миннән ерагайма, әгәр дә ерагаясың икән, менә җәмәгать, это тем, кто говорит, хәзрәт, вот я бизнесмен, у меня все есть, но я несчастлив дигән, таких миллиарды, миллионы людей. Валлахи. Һәм җәмәгать, причина в чем? Нәрсәдә сәбәп? Миннән ерагаймады, не отдаляйся от меня. Әгәр дә миннән ерагайсаң,
Менә монда синең тынгысызлык белән опять. Менә монда чир, болезнь, беспокойство. Потому что ты далек от Него. Син Аллахтан ерак. Это обещание Аллаха. Әгәр дә миннән ерагайсаң, күңелеңдә борчу хәзрәт, һәм синең шушы кулларыңны мәшәкать белән, заботами наполню ди. Мәшәкать белән. Кайчан Коръән укыдың, кайчан садака бирдең, кайчан иртәнге намазга мәчеткә килдең, кайчан әниеңә шалтыраттың, башка. Ты далек. Әгәр дә Аллаһка якынайсаң, менә бу клубок размотается. Менә бу йомгак шишелә, һәм менә монда җәмәгать тынычлык килә. Бу обещание Аллаһка, бу җәмәгать Аллаһ субхanahu ва тааляның вәгъдәсе. Шуңа күрә гыйбадәт кыл, Аллаһ Тәала шул вакытта синең йөрәгеңне тулыландыра байлык белән. Но әгәр дә җәмәгать, вот здесь нет богатства, душевного спокойствия, какие бы материальные блага не были у человека, он все равно несчастен. Он самый несчастливый человек. Несмотря на то, что какие бы у него материальные блага не были. Если вот здесь, в сердце, нет спокойствия души, нет спокойствия сердца. Шуңа күрә җәмәгать, ерак булмагыз, ерак булмыйк Аллаһтан. Үземне һәм сезне Аллаһ Тәаләгә чын күңелләребездән, ихлас йөрәкләребездән гыйбадәт кылырга чакырып калам. Һәм беркайчан да ризык аркасында харам юл белән, Аллаһ Тәалә тыйган юл белән җәмәгать ризык эшләргә Аллаһ субхanahu ва тааля насыйп әйләмәсен безгә. Ризыкларыбыз хәләл булсын, чөнки ул безгә напрямую влияет на наше здоровье, сердце, разум, вера. Ул бөтенесе алар бәйләнгәннәр, энергетика. Шуңа күрә ризыкларыбыз хәләл, гыйбадәтләребез ихлас, дугаларыбыз кабул булмый шуның аркасында, это блокировка, дуга кабул булмый. Шуңа күрә дәвам итәрбез иншалла киләсе җомгада ризыкның мәгънәсе турында, аның хаклары турында һәрберебезгә дә иншалла Аллаһ субхanahu ва тааля үз рәхмәте белән киләсе җомгаларны да шушы мәчетләребездә исәнлектә, саулыкта очрашып күрешергә насыйп әйләсә иде. Ва кулу хәйран, иннаху гафурун рәхим.